Нажны салар өчен бу монда инде каркас, дорожный плита кирәк, бәясе 3 миллион тирәсенә чыган икән. Бер вадаймы? Ә бер плита 18 мең. Временно нидән күчереп куйдык без аның акчасын. Декабрьдә анда чират хәзер миңа плитәдәге Джикамскийда. Син ул якта искән, ана шул якта күргәнме? Шул барысы 800 үгез бар, демонстрация ясалган. Бу соңгы этапта монда 160 үгез. Боларның вакыт мясы 56, минимум 56, 56-дан 58-гә хәтле вакыт мясы. Укулар вакытында кадап киткәндә демонстрация. Ашлама яратмыйдыр ул, ашлама кертте 120 килограмм действующий веществода. Шуннан чыгып инде аның башкасына тәэсир итми кала алмый торгандыр. Пока аңа әнә шул 20 тонна сөткә чыкмаенча, миңа бик кулың сасын килмәй инде терлекчелектә, яшем батырын түгел. Шуңа күрә дөрес юнәлештә чистарта, нитә, тәртипкә китерә Алла бирсә, сыйфатын ясый. Ну, объемы да шул ни булырга тиеш инде аның гайрәт. Ну, син миңа определять итеп бетер, чынлап. Мастерскаяңа җәттегендә яса да, монда чиста фирма гына яса, әнә теге сүтәсен сүтеп, өясен өеп, әнә технологический ниләр ясап бетерсәң, ни була инде, бары монда. Шундый кирәк, чөнки музейга бик күп кеше килә. Синең фирма аша кемнәр генә килми хәзер. Шулай булгач, вот син моны технологический яктан да теге ясап бетер инде дип әйтәсем килә инде бу фирманы киләчәк. Аңладык. Киләчәк, Алла бирсә. Так, әйе, үзеңнең. Юк, шушылар инде. Шулардыр инде, әйе. Юк, направление основном менә безнең ике направление сөт белән ни. Ну, проблема инде ул менә лейкоз нәрсәдән чыкты? 91-дә, 93-тә венгер танасы алып кайттык. Ул чакта булды инде зур гына җитәкчеләр, лейкоз чир түгел ди, без инде шуңа ышанып яшәдек. Менә хәзер төзәтү бик күп чыгым сорый торган ни. Чыгым гына түгел, акчаны чыгарып кына түгел, проблемасы күп. Менә шунда шеш торганда, менә аны зоотехник, зоофирмалар белә, шунда чыгым бозау караучылар белә. И проблемасы затратный шул утарлар, ниләр буенча, группалар бүлү буенча. Шуңа инде бары әкренләп үзебез әле аны до конца ни дип бетермидер идек, теге башка сыйдырып. Хәзер инде аңладык, хәзер эшләргә генә кирәк инде. Дөрес инде, дөрес. И икенче менә төп направление, менә бу нәрсәгә без инде бары монда безнең бу якта авыл, теге якта трасса, территория ограничен, теге китаптагы кебек откорм площадканы эшләп булмый. Шуңа менә дуңгызчылык фермасының инде кайбер булган бетон площадканы использовать итеп, башкасын использовать итеп, менә мине дөрес итеп эшләргә тырышабыз инде. Чынлап та инде моны бу үгезләр менә нидән иллюстрация ясау шул бер-ике ай үсеш бирми. Аннан соң менә рацион, дөрес рацион киләнсә, pH балансы дөрес булса, 1200-1400 грамм үсешне реально алына нидән. Һәм инде безнең менә шундый хәлгә китереп җиткергәч, малны инде 450 килограммнан сатасы килми, шуңа 700 килограммга җиткереп сатабыз инде. Аны югалтмый, сатмыйча торырга була инде. Но 20 тонна сөт самосил гына түгел, аның рентабельный һәм хуҗалыкта башка техника яңарту, нормальный хезмәт түләү, төзелеш алып бару өчен аны минимальный безгә 20 тонна сөт кирәк. Средний зарплата күпме аласың? Безнең менә 10 айга 42 миллион зарплата түләр идек. Юк, средний күпме чыга? Валовый зарплата дөрес булырга тиеш. 42 миллион, аннан Юк, синең кимрәк пока. 143 миллион выручка, 42 миллионы шуның зарплата китте. Дөрес налоглары. Өчтән бер әйме? 33. Эшләгән кешегә түлибез инде. Юк, юк. Син бит теге исеме яңгыраган хуҗалык инде. Нурбаян республикада беләләр. Синең никак средний республиканскийдан түбән син хезмәт хакы түли алмыйсың. Шуңа күрә без районда сөтне киметүче кеше, аларга без әйтеп торабыз, дояркасына нигә дә теге. Сез кешедән артык зарплата алырга тиеш түгел, нигә. Сөтне 20 тонна чыкмайчы дип. Аның өчен бит акча кирәк инде, түләү. Беләм, беләм ансын, беләм, беләм ансын, беләм. Ну, 26 мең 600 безнең средний зарплата чыгар мөмкин. О, 26 мең 600. Үзебездә була торып, без аны эшләмәй калдыра алмыйбыз. Шулай булгач, бусын үзебез көйләп бетерәбез, карап бетерәбез. И рост, ну, аны 24-тә анализлап бетерәбез тагын әйбәтләп. По итогамга да әйбәтләп анализларыбыз анысы. Ну, бер урында гына тора алмый хезмәт берничек тә. Пилотный проект алып барыла бит инде. Аның буенча атналык анализ бара. Через Zoom алып барылды ул. Аннан соң аны теге ачылып бетсә, дөньялар күрсәтә башладылар. Аның анализы барыбер әйбәт чыгачак. Безнең районда соңлап кына менә Актаныш агрофирмасы, бүгенге көндә Нурбаян чипирование шөгыльләнә, система кормления стадом, управление стадом бара бу. Аның буенча безнең башта шул Район саен инде икешәр хуҗалык кергән иде, безнең шул икәү калды, башкаларда уже алтау, сигез, уникеләргә әйләнделәр. Шул ук Мара керде бит инде, Мамадышлар, барсы да кереп беттеләр моңа. Аның буенча заявка биреп, чиптән башлыйбыз бит инде ипләп кенә. Эшли башларга кирәк була. Шул ук безнең разбрасывательләргә, ниләргә терлек азыгы тарата торган әйберләргә висадан башланды бит инде бу әйберләрне көйләп менә Рамил ипләп кенә алып бара ул, тыныч кына иттереп. Аңа барып карарга була бу әйберне. Рубаянда менә үлчәп алып барыла бит инде. Айрат абый тәккән әйтмәде ул, анализ эшләнә дип, компьютердан чыгарып барыла дип, бу әйбергә безгә барып кереп китәсе, вникать итәсе була. Менә хәзер суык көннәр китте. Кардыларда менә шундый нәрсәләр барлыкка килә. Аяк астында Катканак. Да, катканак төзәтелеп йөрергә кирәк. Мал чыккач бит инде ул буш кына торырга, торырга тиеш түгел. Бары әз генә жвачный булгач, ашап торырга тиеш. Тәнен дә йолта ул, для организма все равно энергия кирәк.